Сеңеле Фирузаның, әни. Истәлеген мәңге югалтмыйк. Минем үземне генә биеккә күтәрмәде, җырларымны йолдызлы итте. Дустым, җырларымны үлмәслек иттең. Җырларымны мәңге халык күңелендә калдырдың. Хәния апа минем остазым, авылдан чыгып Уфага килеп, әлбәттә инде Казанга олы зур сәхнәләргә алып чыккан кеше, остазым. Усал да иде. Без сине бик яратабыз һәм инде эшләгәндә дә бик күп еллар, бик күп шәһәрләрне үттек. Бөтен дөнья буйлап йөрдек һәм инде Бәйрәм ансамблендә шундый алып баручы дигән йөкне тапшырып, ышанып тапшырганың өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде тыныч йокы дип әйтәсем килә. Ул сезнең сәхнә йолдызы булса, ул безнең гаиләбезнең йолдызы иде. Бәхил бул, апакаем, алтыным, йөрәгем. Апа. Бәхил бул.